الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bizning Rabbimiz Allah subhanahu va ta'ala o'zining Qur'oni Karimida ayta: "Ya musulmonlar, ya iymon keltiruvchilar, siz Allah Taaladan shin qo'rquv bilan qo'rqingiz. Bir anag'ina ibodat qilib, bir aningina amrlarına bo'ysunib, aning tiyganlaridan tiyilib yashagiz. Va hamda bu dunyodan ketganda bari tik musulmon bo'libgina keta ko'rigiz deydi. Ham shulay yo'q. Bizning Rabbimiz subhanahu va taala Mulk surasining 2-oyatida ayta: "Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Bizning Rabbimiz ayta: Allah qaysi yaratdi o'limni ham mana bu turmushni narsa uchun? Narsa uchun biz bu dunyoda yashaymiz? Da bo'lsa bizni sinab ko'rar uchun. Liyabluwakum. Sinab ko'rar uchun, tekshirib ko'rar uchun. Qaysigizning amallari eng yaxshi bo'ladi. Chunki biz bilirga tiyish, ista tuturga tiyishmiz. Har birimiz Allah Teala qarşısına qo'ytashak. Her birimiz Allah Teala qarşısında cevap berishak. Hazırlandikmi? Nerse ishladik? Şunun turunda o'ylansak edi. Наш Господь Allah Subhanahu wa Ta'ala создал нас вот в этом мире для чего? Для того, чтобы проверить, испытать, у кого из нас окажутся лучшие деяния. И мы должны готовиться. К чему? К чему мы должны готовиться? Самой главной встрече. К самой главной встрече с кем? С нашим Господом. С нашим Господом. И давайте зададим вопрос. А что я сделал? Что я приготовил к этой встрече? Hem mana şul sebepten sizning bilan Peygamberimizning bir hadisin esga olib ketasim keladi. Müslim jiyintayanda kela Abu Hurayra radıyallahu anhu ayta, Peygamberimiz aytdi: "İza matal insanu inqata'a anhu amaluhu." Biz bilamiz. Peygamberimiz aytdi, kishi bu dunyodan ketgach, Allah Teala anarga o'zining o'lim farishtasini jibargach, aning amal kitobi nishli? Yopila. Aning amal kitobi yopila. Illa min thalathatin. 3 ay birdan qoladi. Мы знаем, когда человек уходит из этого мира, когда Аллах отправляет своего ангела смерти к человеку, у него книга деяний закрывается.
Все. Остановилась эта жизнь. Кроме 3 вещей. 3 вещи, которые человек оставит после себя, они будут ему приносить пользу. Какие они? Һәм Пәйгамбәребез беренчесен әйтте: «Илля мин садақатин джариятин» диде. Беренчесе булып тора, ул да булса дәвамлы садака. Нәрсә соң ул? Нәрсә ул дәвамлы садака? Ул да булса, кеше менә бу дөньядан киткәннән соң да анарга файда китерә торган әйбер. Ничек? Мәсәлән, кемнең мөмкинчелеге булса, ул мәчет төзетергә мөмкин. Хәтта мәчетне төзегәндә катнашырга мөмкин. Альхамдулилла, безнең шәһәребездә дә мәчетебез төзелеп килә. Кеше үзенең әз генә булса малын бирсә дә Аллаһ ризалыгы өчен, шул акчага бер генә кирпич алынса да, шул кирпич анарга менә шул мәчет бинасы торган ишелгәнчегә кадәр анарга файда китерәчәк. Икенчесе нәрсә ул? Ул да булса, кем мәдрәсә төзетә, кемдер юллар салдыра, кемдер куе казыта. Ансы да булырга мөмкин. Кемдер агач утыртырга мөмкин. Аның тәнен әллә кашан каберендә ашап бетергәннәр. Ул агач үсә. Ул агач файда китерә. Эссе көнне аның күләгәсе астында кеше утырып ял итә. Ул да файда була анарга. Шулай ук мәсәлән, безнең ихлас үзәгендә без балаларны тәрбиялибез. Шунда балаларны тәрбияләр өчен шартлар да тутырырга кирәк. Чөнки мәсәлән, салкын бинада баланы тотып булмый, укытып булмый. Яки элек ярар утырганнар идәндә. Хәзер 21-нче гасыр парталары да кирәк. Һәм мәсәлән, кеше аның я әнисе, я әтисе вафат булгандыр, яки әби бабасы, һәм ул үзенең туганнары белән бергә җыелышып бер генә парта алса да, ул партада ничә бала укыячак? Белмибез. Әмма ләкин менә шул парта сәбәпле генә дә сез үзегезнең әти-әниегезгә, үзегезнең әби-бабаларыгызга файда китерә аласыз. И мы должны задуматься над тем, то, что пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям сказал, первое, что может, чтобы наша книга Деяний стала открытой, это что? Садакатуль джария. То есть садака, который приносит пользу. И мы, мусульмане, можем воспользоваться этим, так как, альхамдулилля, у нас строится мечеть. Твой маленький вклад вот в этом мире тебе поможет как в этом мире, так же и в ахирате, пока эта мечеть не разрушится. И дай Аллах, чтобы она стояла до судного дня. Потому что мы видим, в Казани, например, мечеть Марджани, сколько лет она уже стоит? 200 лет. И сколько там людей намаз прочитали? Мы не знаем. Но человек, который эту мечеть построил, он получает награду. Или, например, у нас сегодня в Ихласе, в центре, где обучаются наши дети, которые, иншаллах, подрастут через 5-6 лет и будут приносить нам, мусульманам, пользу. Вот мы сейчас куда должны вкладываться. А, к сожалению, многие из нас
думают только об этой дунье. Делают вклады в банках и забывают про ахират. Из-за этого давайте задумаемся. Икенчесе булып тора, ол да булса илм юнтафиу бихи. Икенче нәрсе? Гыйлем. Гыйлем. Кайсы гыйлем? Кайсысы файда китерә? Карагыз әле. Аллаһның рәхмәте белән без мусульманнар, Аллаһның рәхмәте белән без намазлар укыйбыз. Һәм Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә безгә зиһен бирде, акыл бирде, һәм без Фатиха сүрәсен өйрәндек. Һәм без аны иң кимендә ничә тапкыр укыйбыз көненә? 17 тапкыр. 17 тапкыр укыйбыз. Һәм менә шул сүрәне өйрәт син үзеңнең балаңа, өйрәт син үзеңнең оногыңа. Һәм өйрәткәннән соң син менә шул әҗер савабны алачаксың. Тагын нәрсә кирәк безгә? Тагын нәрсә кирәк? Эшлик, омтылыйк. Второе, что сказал наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, знание, которым человек воспользуется. Посмотрите, по милости Аллаха мы изучаем нашу религию. Альхамдулилля, Аллах дал нам разум. Так давайте использовать его. Давайте будем изучать нашу религию и обучать этой религии своих детей, своих внуков. Почему? Потому что яблоко от яблони далеко не падает. Если я не обучу своего ребенка, то кто? Из-за этого давайте изучать нашу религию и обучать их другим. Һәм өченчесе, безнең Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Валадус салих". Иманлы бала. Иманлы бала. Без бүгенге көндә борчылабыз балабыз өчен. Аның киебе бар микән? Салкын тимәс микән? Ашады микән ул мәктәптә, садикта? Тамагы аш түгел микән? Әмма ләкин уйланыгыз әле. Ул менә бу дөньядан киткәннән соң кая эләгә? Кая эләгә? Җәһәннәм утынамы? Яки җәннәткәме? Менә шуның турында уйланык әле. Борчылык әле шуның турында. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең киемендә язган. Аның ризыгында язган. Һәм без, әти, әниләр, әби, бабайлар, абыйлар, апалар, менә шуның турында уйлансак иде, әзерләнсәк иде. Һәм иң мөһиме нәрсә? Без, мин үлгәннән соң минем өчен дуа кылучы кеше калыр микән соң? Мин менә шул баламны, оногымны өйрәттемме дуа кылырга? Шуның турында уйланык әле. И третье, что оставит открытой нашу книгу деяний, это праведный ребенок. Праведный ребенок. И мы должны правильное дать воспитание нашему ребенку. Почему на сегодняшний день очень много домов престарелых? Почему? У них же дети здоровые, живые. Почему они там сидят? Потому что именно у родителей были какие-то упущения. На сегодняшний день у нас ценности какие? Мы больше переживаем за нашу дунью, за нашу жизнь. Так давайте же готовиться к встрече с Аллахом. Потому что после моей смерти, после твоей смерти,
Кто за тебя будет делать дуа? Кто за тебя будет жертвовать, давать садака? Вот над этим мы должны задумываться. Вот в это мы должны вкладываться. И если мы сейчас не начнем, то потом уже может быть поздно. Шуның өчен Раббыбыз безгә насыйп итсен. Раббыбыз безгә җиңел әйтсен. Менә шул эшебезне Раббыбыз безнең кылган гамәлләребезне кабалардан кылып, безнең белеп белмичә гынаһ хаталарыбызны афу итеп, безнең тормышларыбызны, дөньяларыбызны имин кылып, балаларыбызга дөрес тәрбия бергә насыйп итсә иде. Шулай ук Аллаһ Тәала Әл-Исра сүрәсенең 24-нче аятында әйтә: "Ва кур раббирхамхума кама раббаяни сагыра". Аллаһ Тәала әйтә: "Әй син ди". Ул безгә мөрәҗәгать итеп әйтә. Мусульманнарга, һәрбер мусульманга: "И Раббым, алар мине кечкенә чагымда мәрхәмәт белән үстергәннәре кебек, син дә аларга дөньяда һәм ахирәттә шәфкать кыл" дип Аллаһ Тәала безне өйрәтте нишләргә? Дуа кылырга. Һәм янында Аллаһ Тәала безгә әйтә: тәрбияләгез ди. Тәрбия бирегез үзегезнең балаларыгызга. Алар сезнең өчен дуа кылсыннар ди. Ә без ничек тәрбия бирә алабыз, үзебез тәрбияле булмасак? Итак, Аллаһ Субханаху ва Тааля сура Аль-Исра 24 аяте говорит: "И говори: Господи, помилуй их", то есть моих родителей, как они смотрели, воспитывая меня, когда я был маленьким. Вот здесь Аллах Субханаху ва Тааля учит нас, чтобы мы дали правильное воспитание. Воспитывайте своих детей. Почему? Потому что как мы посадим это зерно, это зернышко, так оно и вырастет. Как мы будем его опалывать, поливать воду, так оно и вырастет. Так давайте же готовиться. Һәм тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Аллаһ Тәала каршына һәрберебез кайтачак. Аллаһ Тәала каршында һәрберебез җавап бирәчәк. Шуның өчен әзерләник. Әзерләник, уяу булыйк. Чөнки көн сайын күреп торабыз. Күпме безнең дусларыбыз, якыннарыбыз китә бу дөньядан Аллаһ Тәаланың хузурына. Шуның өчен Раббыбыз да безгә насыйп итсен. Аның туры юлынан барып, шайтан юлына кирип китмичә, мусульман халатында ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, аның хузурына кайтарга. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.